Biz to'g'ri efirda. Barig'izga da xayrli kunlar, esenmisiz? Shahri Qozon redaksiyasida qonaqda Tataristonning otqazangan artisti deb e'lon etamiz. Birinchi topqir shunday statusda bizga qonaqqa keldi. Rifat Zaripov Tatar estradasining populyar tanilgan artisti, yumor ustasi, biyushi, в общем, onun sanatlari bek ko'p. Bizda kutilgan qonaq Rifat Zaripov. Salam. Salam. Nechuk hallar Rifat? Endi бұлай сен прямо зорлап, мен қонақланып өсе башлады уже артқа яқтан бұлай терге. Дұрыстан да сен үшін көңілден құтлайбыз. Біздің үшін де бек зор шатлық вақиға Татар эстрадасы үшін емес, чөнки біз көптен күттік бит инде Рифат Зариповқа бұл мақтаулы исем беруіне. Бик дәрәҗәле исем һәм сен лайыклы бұл исемгә. Рәхмәт. Сине bu arada bir күп кеше котлады һәм әйтергә кирәк, Шәһри Казан газетасыннан башланды бу, әйме? Инде сездән ишеттемдер инде. Сөенче алып Рифатның үзенә шалтыраттык, чөнки без бит инде дәүләт газетасы көндә указлар белән танышып барабыз. Указны күрүгә Рифаттан сөенче алдык. Олай бик иртә бик тиз булыр дип уйламаган, но инде тамашачылар, подписчиклар яза башлаган, качан бирәләр, мен инде вакыт җиткәч һәрнәрсәнең вакыты булыр, җайланыр менә. Сенчен шуннан да сез әйттегез. Әле Болгар арасында шалтыратканнар иде. Икенче көнне каян беренче җиттең дигәч мен тәмле. Илгәр шалтыратып әйттеләр беренче. Сиздән булды. Радиода да кытладылар, бик күп тамашачылар кытлады. Үзебезнең яклар, Оренбург яклары, горурлыгыбыз дип, алар барсына да барш бөтен Татарстан, Башкортстан, бөтен кайда сибелеп яшәгән татарлар кыттым. Туган яклар инде барсына. Оренбург. Барса кытлады. Барса кытлады. Ну ничексең менә үзең хис кичерешләрең нәрсә? Ну барыбер көткәнсеңдер инде, әйме кешегә әйтеп торгач барып көтәсең бит күңелдән генә ниндидер өмет шаткылары булгандыр. Көтәсең дип менә бала чактан шул юнәлешне алып баргач, бала чактан театрлар белән кызыксынгач, артистлар язмышын тыңлап, карап, үсеп, белеп, үскәч, шунда укыгач, шул юнәлеш буенча баргач, инде әзме күпме 8-9 ел үземнең төркемне булдырып, Татарстан, Башкортстан, Рәсәй буйлап гастрольләр белән йөргәч, җитәкчеләрнең шушындый эшне күреп, бәялүләре, бирүләре, шушы премияны, бүләкне, әлбәттә, минем өчен зур дәрәҗә, аның иң зур шатланганнары әти-әниләр инде, туганнар, якыннар, гаилә, үзем һәм шуннан да тамашачылар. Ул инде әгәр анда ничек дип әйтим икән инде, мин дәрәҗәтеге атказанган дигән исем авылда булганда, бу җитмәслек Ерактагы йолдыз инде лай әйтеге, андый атказанган бер кеше күрсәң дә тотып карасаң, кулны юмасыйм дигән шикелле уйлар белән йөри торган чаклар, менә хәзер Аллаһ Тәгалә шулай насыйп иткән, шушы юлдан Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шушы исемгә килеп җиттек инде. Бары тик Аллаһ Тәгаләгә мин рәхмәтлемен һәм тамашачыларга. Ураз айларында бит әле булды бу сөйлешле хәлиме. Уразның нәкъ кылында 15нче көнендә. Нәкъ Рифат карамна безнең эстрада бит инде бар, көндәшлек ул теләсә кайсы өлкәдә бар, әйме. Артистлар арасында да төрле карашлар сизәсеңдер инде бәлки, әйме, үзеңә әйтүчләр дә бардыр, бәлки арттан сөйләүчеләр дә. Менә эстрадада дусларың булдымы, котлаучы дусларың менә шушы исем белән? Булды. Кемнәр котлады? Булды, менә иң беренче шушы әйберне сез чыгардыгыз да, аннан бит башка сайтлар ужалып куя башлады. Аннан китте менә шалтыратулар, звонок. Иң беренче Жан достым Рамил Шарапов, иң беренче секунда минутлар ишетелә шалтыратып котлады. Нурзәдә, Вадим Захаров, бик күп Азат Фазлыевлар, Әбрейләр, Данир, барсы да аннан Инстаграмга үзем уже телефоннан сөйләшәм, бөтенесе шалтыраталар. Алып өлгереп булмый, һәрберсе сөйләшә. Аннан мин үзем инде видео чыгардым да, рәхмәт барыгызга да әйтеп өлгерәлдем дип. Аннан инде бик күп анда Илсә Бәдетдинова, Илсә ханым да, Әнвәр да, барсы да кутладылар, тәбрикләделәр. Коллегалар шуннан да Күрше Айгөл Бариева да, Лилия Малагалиева, барсы да кутладылар. Әлемне кичә татарча сәлам кылайдык, анда шулай бөтен артистлар кемнәр. Син сахнада беренче тапкыр игълан иткәннәр. Шуннан да беренче тапкыр булды. Бик зур рәхмәт коллегаларга да, барысына да, барыбызга да. Димәк, эстрадада дусларың күп икән. Инандыңмы син моңа? Мин аның аңынчы да инанган идем, ул теге исем белән генә түгел, гомумән мин барсында якын итәм, барсында дус итәм. Минем
дошман санамын беркемне дә. Хәтта конкурент итеп тә санамыйм берсендә. Чөнки һәркемнең үз ризыгы, үз язмышы, үз тормышы. Мин ашый торган ризыкны син ашамыйсың, сиңа дигән, сиңа була, миңа дигән, миңа була. Без просто бер юнәлештән барабыз, бер эшне эшлибез, тамашачыларга, телгә, милләткә хезмәт итәбез, эшлибез, тамашачылар белән күрешәбез. Һәм инде әзме күп үзебезнең эшли торган, керә торган керем дә шул ук, тормышны алып бара торганда яшәгеш тә шул шәйбер. Кемгәдер ул әзгенә иртәрәк бирелә, кемгәдер ул соңрак бирелә, кемгәдер ул көтәргә кирәк әзгенә, байлыгы да, популярность дигән шикелле, кемгәдер ул bilmiyorum, ничек төрле кешенең төрле буладыр инде. Ичке күңелеңә карата да Аллаһ Тәгалә бирәдер. Бер кемгә дә көнләшергә дә кирәк түгел. Бер кемгә дә их менә анарга булган, менә анарга булган, миңа да булсын әле, мин дә шулай эшлим әле дигән әйбер белән генә булырга тиеш түгел. Шулай булсын, булай булсын дигән әйбер. Ул тормыш бумеранг, аны бер кемдә нет, мин рус әйтмешли. Ул яхшылык телисең икән, яхшылык кайта. Ике якта ике фәрештә тора. Мысль материал дигән әйбер бит инде. Нәрсә уйлыйсың, шунларга барасың. Әгәр гел зарланып бирсең икән, көнләшеп бирсең икән, фәрештәләр язып бара да, бу һаман көнләшә, бу һаман зарлана, значит, бу шуны сорыйдыр индиләр дә, шуны биреп куялар. Әгәр син кешегә ачык икән, шуннан да ихлас икән, шуннан да үзеңә теләгәнне кешегә дә телисең икән, Аллаһ Тәгалә шушы фәрештәләр яза да, аннан сорый да сиңа бирә дә. Шуңа күрә дөнья мизгел безнең монда ниндидер бу тормышка бер миссия өчен генә килгәнбез, аны просто белүен беләбез, осознавать итәргә кирәк, аңларга кирәк шушы әйберне дә һәм шушы аңың белән яшәргә генә кирәк. Шөкрана кыл. Бик матур сөйлисең дә. Гел тыңлап кына торасы килә. Өстәмәгә шикелле. Татарча да матур сөйлисең кирәк. Шушы шикелле булды. Рифат, менә артистлар бит инде статистика алып баралар. Менә атнага айга шул хәтле концерт бирдем дип син алып барасыңмы? Иң күп менә, иң максималь концертларың кайчан булды? Ничек булды? Максималь концертлар иң беренче елда булгандыр, наверное. Чөнки максималь дип әйтәм 168 концерт куйдык. Сентябрьнең 10-ннан башлап майның 30-на хәтлек барды концертлар 168. Анда авыллар белән бергә весь без кырып сәбәп бөтен авылны йөрдек. Күп бара Татарстан бөтен авылларын йөрдек. Татарстан весь бөтен авыллар. Без булмаган авыллар калмады. Кай вакытта концертка барабыз да, әйтик менә бүген концерт безнең кичке сәгать 7-дә башлана, әйтик анда Яшелүзән районы Нурлат авылында. Без концерт 7-дә, без чыгып китәбез 12-дә, кирип чыгабыз Нурлатның бөтен авылларын, Яшелүзәннең бөтен авылларын йөреп чыгабыз. Кайдан инде клублар бар. Кай вакытта килеп керәдерик авылларга, аның клубы юк икән теге. Сезгә концертка килергә идек, изләбрибез зав клубы бар. Безнең бит клуб юк диләр. Анда гына төрле районнарны әйтәм инде, шундый. Без кырып сәбәп бердек. 20 кешеме, 17 кешеме, 30 кешеме, 50 кешеме, 100 кешеме бүтән җирдә шул үзебезнең программаны эшләп куеп, менә шулай әкрен генә авыллардан чыгып китеп, хәзер дә шәһәрдә куйсак та, Казанда куйсак та, Мәскәүдә куйсак та, шул безне күтәргән, безне күтәреп тора торган авыл тамашачысы килә, авыл халкы йөри безнең концертларга, безнең Казаныбызда да шул авыл тамашачысы, без үзебездә авыллар, безнең татар концертлары бары тик менә шулай өчен авылдан чыккан, шәһәрдә дә авыл мөхите белән тәрбияләнгән егет кызлар өчендер дип уйлыйм мин. Шәһәрдә туып үскән, чё мама что сказал, что надо, не надо, фантом дип сөйләшә торган егет кызлар безнең хәзер аңламый да, алар анда килми дә, йөрми дә. Инде бөтенләй теге милар алар инде урыс концертларына йөриләр шикләргә. Ул менә барыбер миңа калса, менә артистлар әле җырлый башлаган вакытта, әле яңа тәүге аяк баскан вакытта имә авыллардан башлыйлар. Инде аннарсын авылга кайтасың, менә кайбер вакыт әбиләр белән сөйләшәсең. Оныттылар, бер килде дә китте дип, менә син ничек уйлыйсың? Сез әйләнеп кайтырсызмы икән әле ул авылларга? Ул ничек дип әйтим, менә әйтәләр бит, бала, сабый, яши үсә, аңлый, тормышны белә, олыгая, яңадан бала акылына кайта диләр. Бөтенләй бер кабатлана бу тормышта, бу дөньяда берәр дә үзгәрми, менә шул концертларда. Ул һәрбер шур сайын, 30 ел сайын нәрсәләр үзгәреп тора. Әйтәләр бит, 300 ел эчендә, 30 ел эчендә нәрсәләр үзгәрә, 300 ел эчендә бер нәрсә дә үзгәрми дип. Менә шушы әйбер булып тора, үзгәреп тора. Эстрада артистлар да алышынып торалар. Бер бүгенкә икенчесе килә, тигеләр килә, булар китә дигән шикелле. Авылларда да була, авылларга да барабыз, йөрмибез түгел. Менә хәзер кайбер районнардан әйтәләр инде, бөтен авылга әлбәттә барып бетеп булмый, сүздә юк. Безнең чыгымнар да бар. Яшерен батырын түгел.
мына группага бүгүнкү күндө мен өзүмдүкүн айтам, менин 60 миң төлөргө керек группага. Бир концерт барып коюр үчүн. Бир концерт үчүн 2 кызларга группага төлөйбүз. Заправкасы 2 автобус, 3 машина айрыбыз. Утлар, нерселер, кайбир актетелер авыллардан завклар. Бизде утларын алып келип турма, группаны алып келип турма, өзүң килде концерт кой. Шулай дип әйтәләр. Алай була алмыйм. Ничек мен өзүм менен келип концерт коям икән әйтәләр. Буда йөрөйүндө концерт коям дип, өзү генә килгән иде, утлары да юк иде. Өзү сөйләде, өзү җырлады, биючү да юк иде. Музыканты да юк иде. Алай була алмыйм. Алар барсы да мотор шоу булсын өчен, кызык булсын өчен, рәхәт булсын өчен, энергетика булсын өчен биючүләр да кирәк, музыкантлар да кирәк, утлар да кирәк. Чөнки тормыш дөнья таләбе шуның белән бара. Шунсыз булмый. Бер программаны тәкъдим итәсеңме? Бер программа, шул бер программаны әйтик, без аны җәйкән әзерлидек. Хәзер инде бит менә пандемия без үзгәреп бетте инде. Җәйк әзерлидек тә сентябрьдән чыгып китәдек, майга кадәр йөри торган идек. Но менә бу пандемиядә Кыскартмыйсыңмы? Авыл менә авыл дип. Юк. Ничек инде шулук концерт, шулук тамаша, шулук билет бәясен алып килә. Районда да шулук билет бәясе, авылда да бар шулук билет бәясе. Ничек инде. Менә әйттең бит әле, әле киредә кайтырбыз авылларга дип, әле менә күптән түлгенә моңа хәтле безнең тур эфирдә алмас Хамзин булган иде. Менә ул әйтә, улгайган көндә ди авылга да кайтасың ди, клуб булмаса да ди ишек алларында очрашулар оештырабыз ди. Менә андый вакытларда булырга мөмкин. Бөтен Аллаһтан әйе. Тәкъдирең язса, теге мөһим сәламәтлек кирәк. Сәламәтлек кирәк, мотор яшәргә кирәк, хөрмәтләп яшәргә кирәк. Шулай. Без тур эфирдә язгы сорауларыгызны монда инде сине котлыйлар, дөрес сөйлисез, молодец, яраттык, яратабыз, яратачакбыз Рифатны. Алексеевскидан фанатларың яза, надо приехать, ждем диләр. Алексеевскә килеп завод теләсә, көз сентябрьдә. Ярый, менә концертлар турында сүз чыккан икән. Күршеләргә кертәләрме әле? Сине юк. Бу проблема хәл ителдеме? Бу проблема хәл ителде. Мин аны көн сайын тикшереп, белештереп әйтеп торганым юк. Бер әйттеләр, әлегә Üzüldеме соң концертларың булырга тиешме? Юк, без алмаган идек. Без Башкортстан алмаган идек. Без керәгә тиештә түгел идек. Менә Алла бирсә көзгелектән дип торабыз. Алла теләсә, ишекләр ачылса, юллар булса, шлагбаумнар күтәрелсә, керебез Алла теләсә. Шулай ук Аллаһ Тааладан. Бу сиңа гына кагылмый инде. Бу бит эстрадага проблеманы күтәреп чыктылар. Моның турында кайнаттык, сөйләштек, аралаштык, аңлаштык, кашкырыштык дигән шикелле дуслаштык. Аның барыбер ахыры матур бетсен, хәерле бетсен, һәр нәрсәнең эше дә акырып-бакырып кына инде. Тоже бер эштә дә җиңел булмый. Милләт эчендә кышкырып тик урамда флаг күтәреп кенә нәрсә үзгәртеп булмый. Төптән акыл белән хәл итәргә кирәк. Хәрештә дә дип уйлыйм. Бу минем личный үземнең фикер. Күкмарага килегез, Актаныш да сезне көтә дип язалар. Гомумән менә кайчан синең бетә гастрольләрең тәмамлана? Хәзер бит җәйгә туктап торасыз бугаймы? Менә Ураза керү белән без инде тукталдык. Уразада ял итәбез. Уразада пока йөрмибез. Аннан соң инде уже җәй башлана, Сабан туйлары чоры. Әле Сабан туйга чакырулар бармы? Чакырулар чыга башлады, шалтыраталар. Барсы бронировать итәләр, белешәләр инде ничә мең була, ничә сум була. Ничек соң бәяләреңне арттырдыңмы быел? Бу хәлләрне мин сөйләшмим, минем администратор бар. Изисем Гизавый минем, Илгир белән алар Башкортстаннан Илгир. Бер туган абый. Бер туганнар, алар хәл итәләр, алар бәясендә сөйләшә, ничә сәгать кирәк, ничә минут кирәк, ничә җыр кирәк, ничә бию булырга тиеш. Барсында алар миңа әйтәләр, менә шул районга барабыз, бу районда булабыз. Шәхси бизнес алып барасызмы? Концерт куеп кына гаиләне туендырып булмыйдыр. Булмыйдыр, чөнки бит әле пандемия белән дә тукталды концертлар. Без бу турыда язып та чыккан идек. Рифатка шундый сорау биргән идек, хәтерләмим инде. Нәрсә дип җавап бирдең әле син, Рифат? Бер айга җитә дидеңме әле ул вакытта? 3 айга җитә дидеңме? 3 айга җитә дидең. Аннан соң эшләбез дип уйлаган идем. Ничек соң? Аллаһ Тәгалә барыбер теге җан биргәнгә җан бирмен дигән әйтеп туры килә. Менә мин пандемияга кирип шундык та, шундан да дальше нишләрбез дигән алда бер инде ачыклык көтелмәде. 11 ай көмәк декретта яттык. Менә бу ничек башлай әйтәм инде, шелтәрле бизнес мин анда юк, мин тормыш иптәшем кыстап кирип китте дә, шунда эшли башлады. Әзме күпме хезмәт кала башлады. Үзенә дә безгә дә дип инде шул квартплатасына үзенә җитәрлек кеше. Нәтиҗәсе бар инде. Нәтиҗәсе булды. Юкка йөрмәде, юкка булмады. Барма дип әйтмәдеңме соң? Юрист түгел. Концертлар гөрләп барганда барма дидем, йөрмә дидем, әйтәм, ислам белән шөгыльлән, бала белән идә бул, иләр җыйган булсын, ашырга шәргә булсын, кайтка якты чырай белән, якты белән каршы алып торып, мотор итеп узатып калырга идәм миңа. Хатын кирәк.
Новителенler өзünde идея таба башлагач, мени каршы алышы керек түгел. Узатышы керек булмагач, фикерлер 180 градус калды. 180 өзгәрде. Чөнки бер кашанда әйтергә ярамый, әйтеп булмый. Менә булай мин итмим, мин менә булай мәңге булай булмый. Ты что, минме, мин никогда алай дип әйтергә ярамый. Һәм булмый да. Шуннан да. Шулай. Менә сорауларны моннан укып барыйк инде, алайса төшүп китә дә, я югалтырбыз, әйме. Рифат молодец, ул тиле урынына акырмый, бөтен җырлары эчтәлекле, мәгънәле, елата да, иногда елата. Уңышлар сиңа, Рифат, юлларыңда гел яхшы кешеләр генә очрасыннар, уңышлар сиңа. Бик матур сүзләр. Һәм сорау, Лилиядән килгән сорау, бер концерт костюмы тектерү өчен күпме акча түгәсез? Бик кыйммәттер. Махсус тектерәсезме? Шәхси модельерыгыз бармы? Шәхси модельер дип инде төрлечә килеп чыгадыр инде аның теге костюмнан стиле белән кызыл булырга тиеш, зәңгәр булырга тиеш, яшел булырга тиеш дип, ансың барсында минем тормыш иптәше хатын шөгыльләнә инде, ул тектерә, ул бара, мин размерларга гына барам. Хәйинде Димәк дизайнны диләрә үзе уйлый, мәсәлән тәкъдим итә. Син әйе юк кына дип утырасың. Әйе, алар аны баралар да кем театр гына паны исемен уттым инде. Хама шул бер кешегә йөрисең. Әйе. Алар ел сайын миннән әле размер алалар. Ел сайын килә размер. Мәйтәм шул размер инде ул нәрсәне күрсәттерәсез. Юк, уже бер ел үтте бит үзгәргәнсе. Киләбез дә, оп, әпәт шулай ук. Берсе дә үзгәрмәй. Киемнәр генә үзгәрә. Нишләп алай икән инде, Марифат, ничә үзгәрмисең? Инде ашапта карыйм инде. Ашамышы да карыйм. Ну, бәясенә килгәндә син белмисең булып чыга. Бәясен юк, беләм, төрлечә хәтерләмим инде. Ну, менә бер костюм идо дип алсак. От иде бер елына бер 4-5 костюм тектерәм. Калганнарын бер 3-4 сатып алабыз инде. Салянкага кирәк, монда кирәк, монда кирәк. Берсе әйтик тектерсәң кыйбаткарак чыга инде. Где-то бер 35-40лардан алып төрлек материалдан тора инде. Нәрсә замок куясың, ботинкасы, күлмәге, ялтырмылтырлары. Әйе, бит. Ну, мин бик ялтырны яратып тормыйм инде. Ну, каякта хатыр әйдә кирәк дип токтыра инде. Ладно. Но общий бер 200 мең мәртәбәсенә 200-250 мең мәртәбәсенә чыгадыр инде костюмнар. Гомуми бәясенә. Әйе, гомуми бер ботинкалар 300 меңгә чыга. Синең төркемең синең белән бер төрле киенәме? Менә кайбер кешеләр артистлар киендерә бит бер төрле иттереп. Биючеләргә шулай, инде без музыкантларга да шулай алабыз. Алар белән бергә, ну да бер 500 гә чыгадыр әле. Полностью. 500-600 кешегә инде бөтен киемнәр. Бәкердән сәлам көтеп калабыз. Шалладан сәлам. Баршагызга да сәлам. Әйе, барыгыз да языгыз, кайсы төбәкләрдән карыйсыз безне, безгә кызык, фикерләрегезне көтәбез. Рифат, менә малай таптың дип әйтик инде, малай таптың, агач утырткансыңдыр инде. Йорт салу ниндирәк стадияда бара? Менә агач утыртмагандар. Утыртмагаңмы? Малай бар. Авылларда утыртырга туры килмәде. Утырт калаганбыздыр инде дә. Үземә атап теге менә шундый бу агач утырткан агач булмады. Менә әле йорт төзеп ятабыз, әкрен генә эшләнә, йорт эшләре, үй эшләре, әлендә эш күп, әлендә эшләр сәркелек тышын явып, тәрәзәләр куеп, төбәстенә киттек инде. Ул газы кергән. Эшләр эшләр бар, менә мунча кирәк. Ул ине юккана үй дип атамаганнар икән. Өйдә эшләр күп дисең. Ну, кайчангарак планлаштырасың? План бардыр бит менә максат кирәгә дигән. Андый алай юк теге. Әкрен генә безнең тор урын бар, квартира бар, әле барыбер ислам садикка йөри, без гамында Казан читенә күчеп, аннан эшләп бетерергә кирәк инде. Әле мунчаларны эшләп бетермичә, гаражларны эшләп бетермичә, агачларны утыртмыйча, йорт эчендәге алма агачлар, шияләр карлыганнар дигән шикелле, шуларны эшләмичә күчмәбез әле 1-2 еллар узар, бәлки 1 ел. Сезнең бу урында бик әйбәт. Миңа бик ошый ул урын. Бик матур урында яшисез. Аллаһка шөкер. Әйе. Насрау килде. Путин каникуллар турында указ чыгарды. Нишләп бетәр сез инде хәзер? Безнең Путин указ чыгарганчы безнең яллар башланган инде, уразада ук. Әйе. Уразада концертлар куймыйбыз диген. Юк, уразада концертлар. Безнең хәзер үзебезнең ялларда сентябрьгә кадәр барачак, сентябрьдә гына концертларны башлыйбыз. Но ял дип кул кушырып утырмабыз инде. Яңа программа әзерләсе бар, яңа җырлар яздыру, клиплар чыгарып кирәк хәҗәй алып берсе, шулай костюм эшләре, барсы да җыелыша инде, ий эшләре әле күп, бик күп эшлисе эшләр, сабан туйлар алда кетсен алла берсе. Күмәсәм торга, булмас син вакытың. Юк.
Үйде алай ята да алмаймын. Мен 2 күн үйде ятсам қышытына баштаймын, шайып кетесі келе, жол жүресі келе. Мен жол жүргенде өзіме энергия аламын, күш аламын. За рулем ма? За рулем бергенде де, отырып бергенде де, мен үйде тұра алмаймын. Үйде ятып, мені бітіріп, мен өзімді 2 күн, 3 күн үйде ятсам, өзімді бітіріп, бір керексіз кішіге санай баштаймын, өзімді ашай баштаймын, өзімді бітіре баштаймын. Ол менікі түгіл, мен алай ята алмаймын, мен қайда болса, барасық, бараға керек, жүруге керек. Шырашыра керек. Тыңғасыз бет енді сені құртылу деп айтмайлар бет енді юқағына. Сен сахнада да тек тұра алмайсың. Мына қарап тұрсағыз, емен тамашашылар мында қараушыларда концертіңа барушылар көргені бардыр, біледір. Бір орында тек қана тұра алмайсың. Тұра алмайм шулай. Жырлағанда да. Өзімді деткен бар. Салмақ қана жырдам айтам, тоқта өзім шынай басып қана бір жырны жырлап қарайым әлі. Жоқ, анар видеоға түсіртелер, қарайымда беттен басып қана тұрған ем шекелі. Барыбір болмайды. Бары тияққа бияққа еріп алған әлі сәшілеген дейді. Менен өзім сезмеймін да, эмоциональный емшектір кетіп бара көремсің енді. Қайырлығы болсын енді. Міне сен енді біздің бек ашық yüzlü егет дейме? Шундай. Шулай деген бұл енді. Міне сен шундай нур бір күләсінен, міне сен бер шундай ғадейсің. Міне енді қауат қазанған артист болдың, барыбір шанам бұрының көтерілмес ала берсе, бізді танырсың урамдан өткенде. Міне сенден ярдәм сұраушылар буладыр инде, язалардыр Инстаграмға да, ақша сұрайлардыр инде, урамда көргенде, ауылыңа қайтқанда, нешік міне жауап бересің ондай мөрәжәғатләргә? Ауылдан сұрамайлар, ауылда барсы да эшлей, барсы да таба, деген айткандар юк. Но Инстаграмда бик көп язалар әйе. Көбісі теге шыннан да ихлас керек сынып сұрайлар, кімнің даруына жетмей, кімнің операцияға керек, кімнің тағы нәрсеге. Бар мәгънәле сұрап язушылар, бар мәгънәсіз сұрап язушылар да бар. Менә машиналарга уйлagан идек. Бер кем акча бирмей, зарплатабыз жетмей, bir 50 мең булса да җибәрегез әле. Кайсы миңа гармун кирәк иде, мин гармун алырмын дигән идем. Пенсиям җитмей, картлыкымда гармун үсеп килгән иде. Сезгә нәрсә тора инде ул 120 мең. Җибәрегез әле. Ну бит аның шузрагы 120 мең. Именно аның менә шундый аласы килә. Һәм нишлисең син андай очракта? Андай вакытта менә миңа җибәргән әйберләрне аңлатам. Менә анда миңа кемдер рак булган, кемдер инвалид, кемдер ДЦП, менә шуларда сорап язалар. Менә шуларны җибәрәм дә, аларның әйберләрен җибәрәм. Менә шуларны карап чыгыгыз, һәм үзегезне уйлагыз. Сез сау сәламәт, сез исән сау. Сезнең менә просто күңел халәтеннән чыгып кына гармун үсеп килгәннән генә сезгә гармун алыйкмы? Яки менә бу балага акча кирәк, шуннан да операциягә, ул менә бу операцияны ясатса, бәлки исән калу дигән шансы бар. Или лучше сезгә баян алып берик тә, сез күңелләрегезне баян уйнап утырасызмы? Анасы гафу дип язалар. Бар аңлаганы да бар, бар аңламаганы да бар. 1000 кеше 1000 фикер, миллион кеше миллион фикер, һәркемнең үз правдасы, шуңа күрә анага теге гаип итеп тә булмый. Кирәк икән, кирәк дип уйлыйм ул кеше. Мин игътибар итәргә тырышам. Мин күбрәк теге барсын да Инстаграмга куеп та бетермим әлбәттә, теге бөтен сораган кешеләрне күбрәк менә шулай балаларны куярга тырышам инде. Теге сораганнарына кулдан килгәнчә ярдәм итәргә дә тырышам, кулдан килгәнчә әлбәттә. Чөнки мин үземдә теге миллионер түгел, миллиардер түгел. Минем үземне дә шулай үзем эшләп тапкан. Мин депутат та түгел, мин президент та түгел. Мин үземнең теге заводларымда эшләп тормый, теге минем булай иттергәнгә акча да капит тормый. Аллага шөкер, мин үземдә, ну кулдан килгәнчә шулай эшләдем. Менә активлашып киттеләр, әйдә укыйга әлеме? Сен каршы түгел бит инде, моннан укып Теге. Артист биеп җырласа, аның концертына барасы килеп тора. Бу син теге тик тормыйм дигәнегә булды инде. Рифат исәмсез ураза тотасызмы? Тота. Безнең күргәнебез бар аны. Ул ифтарларда очрый. Исем биргәч, мин үзем әйтәм инде кыскача гына ямаларына. Исем биргәч негатив булдымы Рифат? Не заслужил иртә әле типа. Синең реакцияң нинди мондай сорауларга? Мондыйны мин кирип карадым, менә иң беренче сез куйдыгыз, аннан соң китте башка сайтларда үзем куйдым, үземә анда 1000дән артык кеше комментарий язган. Сездә дә, башкаларда да бер начар комментарий да тапмадым, күрмәдем. Кем ничек уйлый, шулай уйлый инде. Шуннан да 99%
тамашачылар bir 2 yıl элек үзләре яза башладылар. Рифат белән Илсиягә качан бирәсез инде? Рифат белән Илсиягә калды. Минем дә күргәнем бар булды. Качан бирегез инде? Бирәсезме юкмы? Җитәкчелектә бар икәнме дип. Менә шундан да миңа хәтлегин беренче Илсия ханымга бирергә тиешләр икән, конечно. Чөнки мин үзем Илсия Бәдретдинов төркемендә эшләп бери башлаган кеше буларак, Илсия ханымга күптән кирәк, анарга 10 ел элек кирәк. Хәзер инде анарга казанга түгел, хәзер анарга сразу шушы көндәрдә халык артисты исемен бирсәләр дә бик әйбәт кенә була дип саныйм. Бирәләр микән? Сез теге уверен әйттеңме? Бирәләр дигән шикелле. Мин инде теге мин шундый шатланып көтеп утырам. Шундый теләк белән, шундый ихласлык белән әйтәм аны. Чөнки анарга ул теге. Әйе, ул лаеклы. Ул шуннан да күптән лаеклы. Артист булып китүегезгә үкенгәнегез, икътисадчы булсам, акчаны күрә башлаган булыр идем дигәнегез булмадымы? Бәлки икенче һөнәр алу турында уйлагансыздыр. Юк, мин тормышны, дөньяны гомумән акча белән чагыштырганым да юк, чагыштырмыйм да. Мин бүгенге хәләтем, бүгенге Аллаһ Тәгалә биргән язмыш, тормыш, менә күпме танышлар, күпме дуслар, кайсы гына районга, авылга гына барсам да, минем популярность бетәме, бетмиме, мин һәр вакытта кылай җәеп нәрсәләр, безнең Рифат бит бу, безнең простой гади Рифат бит дип ашалып тора торган тамашачыларыбыз, апаларыбыз, абыйларыбыз, егет кызларыбыз бар, мине хөрмәт иткән тамашачым бар, яраткан тамашачым бар. Минем улай бетсә дә, минем үземдә шундый зур байлык бар икәнен тоеп сизеп яшим мин аны. Акча байлыгы ул бүген бар, иртәгә юк. Ул сүз белән генә әйтмим мин аны, мин ихластан әйтәм, чынлап әйтәм. Ул булмаска да мөш, булырга да мөш. Булмыйча да булган чагы да булды аны. Менә бу пандемиядә булмаган чагы да булды. Мин бернинди күңел дә сынмады, мәдә чөнки мин артта үземнең ниндидер bir целый армия тамашачым бар икән сизеп тордым, бу байлык минем. Кем булып эшләри менә теге сорауга җавап? Беркем дә булып эшләмәсем, шушы юлдан бар. Мин беркем булып та эшли алмыйм, чөнки мин Аллаһ Тәгалә шушы юнәлешне биргән, шушындый телне биргән, шундый уйны биргән, шундый башны биргән. Ул миңа башка юнәлешне бирмәгән дә хәтта. Мин алар барсында теге башыңа төшсә башмакчы булырсың дигән әйбер бар. Башыңа төшсә барсында эшлисең. Әлегә алай итмәсен, Аллаһ Тәгалә шушы юллардан алып барып, шушы эшләтергә насыйп булсын инде. Концертыңның ничә процентын юмор алып тора җыр? Син юмор остасы да, җырчы да. Вообще син эстрадада Салават Фатхетдинов белән дә алып баручы буларак башта чыктың. Инглизчә Илсия Бәдретдинов төркемендә эшли башладым мин. Юморист булып, алып баручы булып, анда алып барырга кирәк түгел, Илсия Бәдретдинов алып бара концертта. Юмор белән аннан Салават абый да укып тәгәлләгән, аннан Салават абый төркеменә чакырды. Анда эшләдек, алып баручы булып, анда соңгы елда гына мин аның 24нче сезонда гына җырлап бирдем бер ел. Аннан соң үзебезнең төркемне барлыкка китереп, шуннан җырлап башладым. Беренче концертта минем 80% юмор, 20% җыр иде. Аннан соң 30% 50-50 булды. Хәзер инде күбрәк җыр кирип китте буга инде. Чөнки 1-2 ел элек концертларда күбрәк сөйлим, юмор белән алып барам, җырлап алам да тагын җырлыйм. Шуннан бик күп тамашачы яза башлады. Балакаем без концертка киләбез. Гел синең та сөйләп торганың, теге юморың да кирәк, но синең җырларың да бар, җырла дигән. Мин җырларда сөйли башладым. Җырлар истәргә җырларга күбрәк китте. Хакыйкать тәзәл балакай мишәп җырлыйсың син. Humorist буларак. Эшкә ярап булмый. Күпме кеше шул хәтле фикер. Күпме кеше шуны хәтле фикер. Шуңа күрә хәзер 50% җыр, 50%. Үзеңнең күңелеңне кайсы якка? Икесе дә. Юмор авыр жанр инде әлбәттә. Җыр бит инде ул менә авторлар белән яшәсәң, җырны үзең тудырмыйсың, җырны композитор тудыра. Композитор тудыра, шагыйрь шигырен яза, алар уйлый, алар әйтә, аранжировкасын башка кеше эшли дә, бергәләшеп эшлисең дә, и шуннан соң син башкарасың. Ул җыр тамашачы кабул итсә, аны чыгып җырлавы берни түгел инде. Чыкта җырла. Иң авыры менә шушы җыр арасында нәрсә сөйлим икән, ничек тамашачыны җәлеп итәргә, ничек көлдертергә, ничек рәхәтлек тудырырга, ничек аларга җылы атмосфера бирергә. Һәм аныдан уятсыз да булмаска тиеш, ул мәгънәле дә булырга тиеш, һәрберәүнең фикере булырга тиеш. Шушы әйберләр белән бергә бәйләп, минем иң үземне ашаган, тырнаган әйбер шушылар инде. Юмор. Шуңа күрә менә гел теге мәгънә эзләгәнгә күрә дер мөгаен синең җырларың да бик эчтәлекле, һәрберсен кайсысын гына алма, ниндидер ние бар менә, темасы бар, билгеле бер имә туганнар манда, ниндидер моңсу җырларың да бар, югалту темасына да бар, түземлек, сабырлык темаларына бар. Ничек менә сойлыйсың, или алар үзләре килеп чыгамы сиңа? Үз автоматически килеп тә чыга, үземнең күңел халәтенә дә туры килә. Бу Аллаһ Тәгаләдән инде, буны теге вообще даже не обсуждается. Аллаһ Тәгалә җибәрә, ул сиңа буласы җыр сиңа була инде, миңа бу теге башка җырчыга буласы булса, башка җырчыга була. Мин күбрәк шулай сүзгә игътибар итәргә өйрәтте инде мине
Айдар Аби Темирбаев да, Альфред Аби да, Хизар Аби да деген шекелді алар барсы да олығын, олар мен ақыр уақытта сөзіне екті бар еттірге. Шуның білен бірге Хамиран өзім дамай башладым шынынан да. Теге кейді әлбәтті керек, кейсізде жыр ұланмай бетінде. Барсы да бірге тәңгәл тура келгенде, шылай аранжировка да матур болсын едіп тілейменде. Аны енді қой вақытта ойлайсың, міне ой жыр матур болсын сөзлері де кейде все бұл жырын жырын все халыққа қабыл келе. Жоқ, сен ойлаған бір бұйырған мекен. Сен ойламаған жыр халық көтеріп алырған мекен. Бұл нәрсесі бар енді деп өзіңін ойлайсың, ал башқа түрлі. Жыр халықны танытам, жыршыны танытам, екі жыршы жырнамы? Нешек? Әлбәттә, сені бетін баштан бір кімді білмей, сені жыр яздырасың, жырлайсың да, шул жыр арқылы сені таный башылар, сені таныйлар, сені білелер. Жырыңнан таный башылар енді, жырыңнан сені таный башылар. Мен өзімді шулай білмеймін. Аннан соң енді өзің танылғаннан соң, өзің шул жырлар била таныласың бит енді. Жыр аша, башқа, мәсәлән, сен жырыңны башқа кеше жырласа, ул кабул ителмәячәк. Чөнки аның беренче башкаручысы күңелгә сеңеп киреп кала. Дөрес әйтәмме? Бик акыллы әйттең. Так, давай укыйга монда бик менеп китте. Инде профессиясы бармы дип сораганнар. Нинди профессияда булса да Рифатны Ходай ташламас. Укыдың бит инде син неме укыды ул? Мәдәният һәм сәнгать университетында эстрада бүлегендә Салават Абида укыды ул. Балтачның бер авылында сабан туй алып барган иде әле Рифат. Аны булмаган җир калмаган. Ничәнче сезон бу синең хәзер? Ул бит син шоу дип бара, әйме? Без дә сезон дип кушмадык, кемдер сезон дип атый инде, төрлечә. Безнең ничек торганда biz 5-нче сезон эшләгәч, баштан җыр белән бәйләп барадыр инде. Беренче arkadaşlar, икенче бия кайнана, аннары самый җырларча. Но бит ул бер-бер дә бәйле түгел. Исем кушылган да, исем куштың икән. Исем белән бәйле булырга тиеш бит инде. Әйтик, менә спектакльләр, театрларга барабыз. 41-нең арбалы хатыннары. Барасында анда бит бүтән тема түгел, анда шуннан да 41-нең арбалы хатыннары турында бара. Безнең дә исем атаган калалар arkadaşlar киләсендә. И просто бер җыр калалар. Тема башка төрле бара. Бер җырның исеменә генә бәйләп дөрес түгел ул. Бу минем генә фикер. Если кеше телегән үзе башка артистлар шулай эшлиләр иде. Безнең менә супер шоу дип аталган, шуннан да кемдер әйтергән булса, супер шоу түгел бит инде бу синең, нәрсә супер шоу синең дип. Ул беренче шулай китте, супер шоу 5 дип язып киттек, аннары ничек дип кушабыз. Юригенә, супер шоу 6 булсын инде. Теге исеменә җисеменә туры килеп, бәлки супер шоу булып куяр дип. И шуна китте, и хәзер шуннан да тамашачылар яза башлады. Без синең супер шоу җидене көтәбез, кашан супер шоу җиде була. Янда шуннан да нәрсә? Шуннан да дип шуйган булсын, и китте. Хәзер инде Алла берсе супер шоу 8-не менә эшли башладык әле январьдан менә. Без инде хәзерге вакытта барабыз. Төгәлләргә тиешли дигәндә баягында супер шоу 9-ны башларга тиешли сентябрьдән. Әле менә безнең хәзер Башкортстанга чыгасы бар, әле безнең Самара, Тольятти, Мәскәүләр эшләнмәгән, йөрелмәгән точкаларны калар бик күп калды. Шуңа күрә әле без яңа елга хәтлек эшләрлек супер шоу 8-ләребез дә яңадан ала берсә, шул 9-нчы сезонны башларбыз дигән. Афәрин. Саулыгыздан айырмасын Рифат Раббым, бер Аллам, амин, амин. Амин, Нижний Новгородтан зур сәлам. Нижний Новгородларга, Нижгарларга зур сәлам шулай. Менә монда тагын бер икенче бер лилия без язган, Рифатны исеме белән котлыйбыз. Шәхси тормышта үзгәрешләр юкмы? Исламга иптәш алып кайтырга җыенмыйсызмы? Аны бик күп сорыйлар инде. Бу бездән генә тормый инде, бу шулай Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә бирсә, иншалла алып кайтырбыз. Бүгеннән барып алырга хәзер, әгәр бүген килеп алырга. Исламга ничә яшь хәзер? Исламга 5 яшь ярым, 6 тула. 5 яшь ярым түгел, 6 тула, 26 августта Аллаһ теләсә. Киләсе елга мәктәпкә барасыз алла? Киләсе елга барыбыздыр инде, киләсе елга. 7 яшь тула. Алла теләсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Әле өлгерәсез әле? Иптәш алып кайтырга. Соңгы вакытта артистлар бер-берсен син минем җырны җырлама, бу минеке, минем җырны гына җырлап популяр булдың җитте дигәндәй тавыш чыгаралар. Исемнәрен әйтмибез, ләкин без беләбез кемнәр турында сүз барганы. Шундый бәхәсле хәлләрнең сезнең белән булганы юкмы? Сезнең син җырны җырлыйлар. Җырлыйлардыр инде. Белмим, алай минем җырны. Минем җырны җырлаган. Ну, җырлыйлардыр авылда. Менә мин үземдә төшереп җибәргәнем бар бит сиңа, әйме? Юк, алай бардыр инде, булай артистлар арасында. Артистлар арасында? Юк, артистлар арасында җырлаганнар юк. Җырласалар да һич каршы түгел. Берсенә дә мәсьәләдә талашып та теләкләр рәхәтләнеп җырласыннар. Ну, сиңа рөхсәт кирәк бит инде, барыбер бу очракта. Рөхсәт. Башка, ну, ничә, ну, нормально күренешмесең инде менә синең җырыңны, популяр җырыңны белсәң. Мине сорыйлар, районнардан да язалар, әллә күптән түгел туганнар җыры бик шулай
халық тамашашы яратып алды да, халықшан жыр итеп. Көбісі сұрадылар, райондардан, ауылдардан апалар, қызлар, егітлер, Рифат шул жырыңны менә 9 май бәйрәменә җырлыйсыйды, 1 май бәйрәменә бәйрәм әзерләдек. 8 мартка устырый башлаган шунда монда без җырлыйган, менә туганнар очрашабыз, туй була, туйдашыбыз җырларбыз дигән. Барысына да җибәрәм, аранжировкасында, минусында җырлый торган. Менә бездә караоке юк, аранжировкасы юк, фонограммасы юк. Җибәрәсеңме? Җибәрәм. Бушкамы? Бушка инде, бетәш нишләп. Тамашашы җырлый икән, халык җырлый икән, җырласыннар рәхәтләнеп. Менә инде бәхәс турында сүз чыккан икән. Менә артистларның үзара низагны менә шулай чыгару дөрес хәлме? Инстаграмда выяснять итү дигәнеме? Отношения. Белмим, монарга минем үз фикерем, үз карашым, моны кычкырып әйтү, әлбәттә ки дөрес булмасаннар әйтерләр. Син дә безнең поколение кешесе, син булай әйтергә. Менә элекке артистларны карыйм да инде, менә Салават абый, Әния апа, Айдар абый, Зәйнәп апалар, Абделфат абый, Нефкат абыйлар, бик күп артистлар санап китсәң. Алар берсе дә беркайчан да мондый, алар да берсе бәлки алай якын итмәгәннәрдер, бәлки төрле шаклары булгандыр, бәлки шуннан да нык дус булганнардыр алар. Алар мондый әйберне кычкырып, бакырып йөрмәделәр, берсе дә тегерәк булай дип. Бәлки шуры шундый замана шундый диярик, без аны китаплардан укып беләбез, замана үзгәрми, кеше үзгәрә дигәнне генә. Бunda zamanada bir nidi gayb yok, gayb üzümüzde gene bulurlar mümkün. Bana boya etkenim indim. Kişinin işki halatı, kugul halatı belki şunday, talaşası, akarası, bakarası kireyken, şulaydır, terbiyesi belki şundaydır indi anam. Minan devreye karşı indi minan dileğim yok. Ульянга качан киләсез, Рифат? Ульянга сентябрьдә киләбез, Аллаһ теләсә. Бу сентябрьгә хәлирәк бит әле. Бәлки якынрак бер җиргә килеп карар. Юк, пока концертлар юк. Җәйкән концертлар булмый инде, әлбәттә. Сезон ябылды, халыкның эшләребез башлана. Бакчада, дачада, ял итүләр, тегеләй булай, мондый кояш елмаеп торганда, кайсыбызның мәдәният йортына кирип, утырасы килсен инде караңгылыкта. Кояш та исе килә, эшлисе килә. Су буйларында исе килә, урманнарда, шашлык кыздырып, ял итеп. Син менә кайбер авылларда клуб юк дидең бит әле, хәзер менә авыл. Хәзер бар иде. Ишек алдында концерт куйганың булдымы? Ишек алдында алай. Ишек алдында булмаса урамда, менә клуб булмаган авылда. Безнең авылга юк, алай булган булмады, андай берләр булмады. Но сабантуйлар булганлады инде, авыл бәйрәмнәре булганлады. Мин үзебезнең авылга кайткан сайын кич өзебезнең авылда йортта калып гына куябыз да рәхәтләнеп җырлыйбыз, бөтен авыл саный. Димәк, син авылга кайткан көн ул аны беләләр, аны сразу. Ишетми калдым. Мин анда барып бер генә көнгә кайтмыйм, бер аратына кайтам. Абыйлар белән, дуслар, бөтенесе бергә җыелабыз шунда, шашлык кыздырабыз. Мунча кереп, калыклар куеп, җырлашып, гармуннар уйнашып, безнең уш яңгырап тора, ишетеп торалар, анда күрше авыллар рәхәтлек. Рәхмәт, кичә концертыбыз бик әйбәт барды, узак барды, конечно, йоклап булмады. Жырлыйсызмы, шулай укмыйм? Рәхәтләнеп, берәрсә. Ишек алдында. Рәхәтләнеп. Мин сезнең авылга кайтасы килә инде хәзер. Кайтабыз. Рәхәт булсын, анда гармуннар уйнап җибәрәсең, әйме, җырлап җибәрәсең. Җәйге авыл тып-тын, сандугачлар сайраганда шундый яңгырап ишетелә, ул бөтен авыл ишетелә. Бик кызыктырасың инде. Шуннап менә элекке вакытта. Син беләсең инде. Кайтабыз. Шакырыңыз үзегезнең авылга, киләбез. Яңгыратып киләбез бер авылга. Ярар. Какой молодец, Рифат Котлыйбыз, молодец, Ознакайдан сәлам. Рәхмәт. Рәхмәт. Ознакайларда барлыкка килде әле монда горизонтта диек. Так, хәзер. Монда бер сорау бар иде. Рифат, молодец, исән сау эшлә, Болгарга килегез, анда татарларның изге урыны. Искә төшерү өчен рәхмәт. Так, спорт белән шөгыльләнәсеңме? Футбол, хоккей карыйсыңмы? Спорт белән шөгыльләнәм дип теге кычкырып, алай әйтә алмыйм, спорт белән шөгыльләнмим. Но минем сәхнәдәге сикерүләр үзе бер спорттыр дип саныйм мин аны. Шуны алыштыра ди. Мин концерт төгәлләнгәннән соң минем бөтен киемне итеп сыгасың. Юрий хәтта группа. Ябык кешегә тирҗимәне диярсең. Күрсәткән бар. Итеп суга минем любой футболка, шалбар, весь. Менә шунда минем бөтен спорт. Хоккей белән кызыксынам, футбол белән дә теге ничек дип әйтим теге. Хоккей белән күбрәк. Но сез бит арена янында яшисез. Но андай мин фанат түгел. Мин теге җанатар түгел, андай теге йыртылып теге. Дип акырып теге. Андай не теге. Тырышкына карап утырган. Нигә Акбарс оттырды икән?
Бар соттырды ишен монсы миңа түгел инде бу сорауны, чөнки мин алар оттырганда да эле карадык, телефондан карап оттырдык без аларны. Барысы дип торган, кайбер мин дип торганнарын. Чөнки авангард әйбәтрәк уйнаган, көчлерәк уйнагандыр. Шулдыр, белмим. Җиңүчеләр оттырдык. Кеше җиңәргә тиеш инде кешеләр. Чемпионга оттырдык. Биючеләрегез турында да әйтеп китегез әле. Биючеләр. Ничә биючең бар? Төркемдә 4 биюче, 5 биюче. Алашны тәйярләрендә без алар битәр ярсыз студентлар, егетләребез. Айнур, Фәнис, Лёха, алар Фәнис белән Лёхинда алышынып бийләр, ара-тирә. Кызларыбыз Гөлназ, Диана, шулай ук Сәйдәш бию төркемнән алар. Диләрә өйрәтәме аларны? Юк, Диләрә түгел, алар үзләре дә бик әйбәт, бик оста бийләр. Диләрә белән бергә киемнәр сайлыйлар, бергәләшеп шунда уйлашалар, бергәләшеп фикерләшәләр. Диюләрне Ринат куя, Хәйруллин да бирүче. Ул куя биюләрне бергә эшлибез инде, бергә. Үзең дә биисеңме? Шунда кайбер хәрәкәтләрен миңа да өйрәтәләр, мин дә шунда селкенгән булам инде, булдыра алганнарын, булдыра алмаганнарын, ярар үзегезне биегез дип булдыра алганча. Ну, бик матур күренә, синхронны биегәндә, биючеләр дә артист. Минем анда нервы җитеп бетми, анда бит ирәнрәк кирәк. Минем мозга башка төрлерәк, биючеләрнең шикелле түгел. Мин аны аңлыйм шайтырга кирәк икән, но сигнал зак барып җитә була әйберләргә, хәрәкәтләргә. Балык бистәсеннән сиңа сәлам. Башкортстаннарда барлыкка килдем, эстәрле башка килегез. Алла бирсә, бизәтелне, сәлам. Сәлам Рифат, сиңа сабадан шул кадәр гади үзебезчә синенем гел шулай булып кал, уңышлар сиңа дип яза Фәлия. Соң инде укып булмый. Килегез Малмышка, без бик яратабыз, йөрибез концертларыгызга, Киров өлкәсе Малмыш шәһәре көтеп калабыз. Малмышта 1-2 ел булган юк инде уже. Алла теләсә килеп чыгабыз, Алла бирсә. Сәлам Арчадан. Хаман шулай гади булып калыгыз Рифат. Менә ничәнче сообщение, смс хәбәр әймә гадилек турында. Без моны башта да әйткән идек. Бик гади. Менә шундый булып кал, яме? Рәхмәт, гел шундый булып калам. Менә ул теге ничек дип әйтим инде. Гади мин чыннан да ничек бар шундый, мин теге мин гади булыйм әле дип тә йөрмим. Мин ничек бар шундый? Ничек бар шундый мин теге аны үзгәртә алмый. Мин теге туктар, мин бит артист, мин анда бер исем бирдем, мин лайрыга тиеш мин нитмәскә ди. Андай бер юк миндә, ул булмаячак та, булмасын да. Но менә һәр вакыт теге гади диләр приятно. Но гади бул теге килеп акыл өйрәткән кешегә әз генә теге ни булып бит. Мин болай да шундый теге борыныңны чөйрәмә яме, әллә кем булып бермә. Гади бул. Андыйлар да бар инде тормышта. Тормышсыз теге. Мин теге мен аңа бер кашан да бер сүз әйтмәячәкмен. Теге ярар гына дип, ярар. Улай дәшми калу хәерлерәк. Дәшми калу хәерле. Ну мин үземне ничек тотарганчы икән бик яхшы беләм. Менә без бит инде сунап киттек, монда шәһәр районнар исемлеген ел сайын өстәп барган шәһәр районнар бармы? Өстәлеп барган гастрольләргә. Өстәлеп барган безнең теге башлаган чорларда өстәлеп барадыр инде. Әле безнең бик күп йөрмәгән җирләр. Безнең әле читтә белә. Без Питерда да бер тапкырда булган юк. Зур-зур шәһәрләрдә, Пензаның үзендә бер тапкырда булган юк. Нижний Новгородның үзендә бер тапкырда булган юк. Авылларында, районнарында булган бар. Безнең әле йөрисе, график, безнең эшлисе эшләр. Әле мин үземне тәпиләнеп теге тоймыйча гына атлый башлаган бала шикелле итеп генә хис итәм үземне. Әле теге бу исем алуда әйтү төшкебек. Төшкебек түгел, теге яңа туган балага исем биргән шикелле, исем кушкан шикелле генә. Әле безнең алда зур эшләр, зур планнар, зур уйлар, зур фикерләр, зур концертлар. Әле бу минем үсеш чорыгынадыр дип уйлыйм. Шулай булсын да инде. Алда тагы да көчле итеп эшләп тамашачыларыбызга бу бит исем бирделәр дә, син теге йолдызланып итеп борын чөйрәшен түгел. Бу җаваплылык исте торган әйбер. Син монда инде уже һәрбер сүзеңне дә сәхнәдән уйлап әйтергә тиешсең. Без дә әйтеп йөрдек. Теге мин артист дип санасам да үземне, без артистлар концертлар беребез. Кем әйтмешли теге самозванцы, син әйтәр беркем дә исем бирмәгән, син артист дип. Менә хәзер уже республиканың артисты дигән чын-чынлап та таныклык бирелде, медаль тагылды, исем бирелде. Син инде уже килде китте сөйләмичә, матур иттереп, мәгънәле килде киттене дә матур иттереп, дөрестлек белән матур иттереп эшләп яшәргә тиештер дигән җаваплылык өсти дип уйлыйм мин исемдә. Теге бу исемне алып мин атказаман дип бирә торган әйбер түгел, бу җаваплылык өсти торган, бу мәгънә бирә торган әйбер дер дип уйлыйм.
Дер шулайдыр. Менә син бит инде шук үзеңә ме шундый әти-әнинеңнәрдә үзең шикеллеме? Шукмы, шаян кешеләрме? Бәйе, безнең гаиләдә минем ике абый бар бит, алар миннән дә шуграк. Алардагы импровизация, алардагы шаяру, алардагы мин алар кырыенда бала чага гына. Алар миннән дә устарак шаяралар, алар миннән дә устарак иттереп. Ни өчен сәхнәгә алып чыкмыйсың үзең белән? Без бергә эшлибез, өчебез дә бергә бит. Минем Илгиз абый, төркемебезнең администраторы, оештыручысы, ул утлар белән, тавыш белән, ул абыйыбыз безнең шулай рульдә йөри, музыкант. Сәхнәдә ул музыкант, синтезаторда, ул барабанда уйный, гитарада, бөтен инструмент, бөтен уен коралларында уйный. Ул армиядә, оркестрда хезмәт итте, музыкаль образование белеме дә бар. Шулай бергә эшлибез. Әмма ләкин сөйләү ягына кемдер сәхнәдә сөйли, кемдер үзара утырганда рәхәтләндереп сөйли. Менә алар менә алар сәхнәдән алай чыгып сөйләргә, ә булай үзара утырганда рәхәтләндереп күлдерәләр дә, җырлыйлар да, җырлап торган мөмкиннәр. Әни дә шулай. Гаиләгездән килә инде. Гаиләдән килә, әти безнең минем гомер буе теге баянда, гармунда уйнап, ул вакытларда бу заманнарда тамада дигән әйбер юк инде. Шул гармонист килә, свидетель дә ул, җырлый да ул, алып та бара. Әти гомер буе шулай эшләде, йөрде. Үзе тракторчы инде ул гомер буе колхозда. Кич кайту белән сразу кайтады диде, юлда әйдә Рифкат абый без туй юбилей алып китәләр, и туй фәлән туй, теге туй, бу туй. Шулай кеше күңеле күреп, әни сүзгә кесәгә керә торган кеше түгел ул һәр вакытта. Шалтып әйтә куярга может, күлдергә дә может, кызык итеп сөйләшергә дә мөмкин, может. Тел әнидән, җырлау әтидән бирелгәндер инде. Субханаллах. Менә так красиво рассказывает, приятно слушать, дип дә урыс кешеләрдә яза христианлы яхшысыз. Спасибо. Спасибо. Рифат, Оренбург бит инде ул якын ара түгел. Әти-әниләрнең Стамбаш каласына якынрак урынга күчергә исәпләре булмадымы? Без бит граница Оренбург дигәч, бөтен монда Казанга килгәч, миңа әйтәләр Оренбургтан дип. Шуннан килгән Оренбургтан. Шулай чиста татарча сөйләшәсең, Оренбургда шулай татарча сөйләшәләр. Оренбург бит инде ул шуннан да татар баш каласының бер көчле бер урыны бит инде ул. Тукайда шунда йөргән, Кырга, анда бит инде сәния мәдрәсәләре, беләбез инде аларны. Мин аннан түгел, Оренбург үзеннән түгел. Оренбург граница самый иң читтә шундый. Безнең 2 генә чакрым тауның авыллардан тау чакырга урнашкан тау, икенче ягында безнең Самарский область, Самар өлкәсе керә, Самар авылы. Анда безнең туганнар бер 40 километр китсәң Бөгелмә, 50 километр китсәң Башкортстан, без самый төрле яклап границада читтә торабыз. Безгә Оренбург бездән 460 чакрым, ә Татарстан Казан бездән 370 километр хәтта якынрактар безгә Казан. Менә ничек. Андый күченү теләге булмады. Күченү теләге юк инде. Алар шунда туган, шунда үскән, шунда эшләгән, шунда бөтен туганнар, якыннар, аның һавасы, аның суы, аның йорты, аның урыны, күршеләр, урманнары, агачлары, хәтта һава эргәтләре дә барса якын. Алар аны монда килгәч, безнең янда әзгенә тынычлык җылы булып китә инде, чөнки бөтен балалары, анаклары монда, әмма ләкин барыбер 2-3 атна торганнан соң аларны сагындыра башлый, катастар килә башлый. Мәрәхә йорт төзелеп бетә, пожалуйста, миңа әйткәнем дә бар, килеп торыгыз. Монда дималар үзегезгә торыгыз. Зур булырга охшамы? Зур да инде. Юмор өлкәсенә сорау килгән. Рифат, ни өчен татарны көлдерүе авыр? Ник эстрадада татар юморы аксый? Ник бездә юмор күчәндереп көлдерүгә әйләнеп кала? Ник шундый интеллигентный юмор юк бездә? Әйтик, шул эстрадасындагы кебек. Ни өчен татарны көлдерүе авыр дип башлыйм? Көлдерү авыр белмим инде. Менә мин бу сорауга мин үзем дә бик күп уйланган бар. Әгәр төптән уйласам, беренчедән татарда юмор юк түгел, татарда юмор бар. Көндәлек менә без бит татарлар сөйләшәбез дә, көлешәбез дә кайвакыт. Ничек юмор юк? Юмор булмаса без ягысында бит ул тормышта, дөньяда сәхнәгә күп очракта ятсызрак мәзәкләшә, шуңа күрә кызык мәгънәсе юктыр. Татарда юмор булмаса, 40 ел буе, 40 елдан артык монча таш эстрада театры эшләмәс иде. 40 ел алар. Шул Рәшит абый Шамкаевлар, Алмаз абый Хәмзиннар, Камил бик күп аларның үзләре шушы берлән эшләп килделәр. Камал театры, Тинчурин театры, Кариф театры, татарда бик күп театрлар бар. Алар бит гел трагедия куймый, алар комедия да куя, көлдерәләр, менә барып карасаң, чыннан да юмор бар икән аңлыйсың. Бик еш йөрисең театрларга, сине күрәбез.
анда да шулай рәхәтләнеп көлеп утырып карый торган спектакльләр бар. Кешенең үзендә юмор булырга тиеш. Кеше юморсыз икән, юморны аңламый икән, юмордан гаеп таба икән, юморда үпкәли икән, ул уже белмим минем кеше ничек дип әйтим, авыр кеше инде. Авыр кеше юморны аңламаган кешеләр дә бар. Тормышка җиңел карарга кирәк, көлеп карарга кирәк, шаярып карарга кирәк. Ул җитди урында үзе җитдиләтә, ул барыбер тормыш кирәк урында елатып та ала, кирәк урында көлдереп та ала. Юмор бар, юмор язучылар да бар, эшләүчеләре дә бар. Артык киң ничектер теге юмор дип яза башлагач, башка юнәлешкә кереп китәләрдер дип кенә уйлыйм мин. Әгәр тормышта бүгенге көнне алып язсаң, сөйләсәң, бездә бит күп әйберне сөйләргә дә ярамый. Юмор итеп сөйләрин, көлдертерин. Ярамый торган әйберләр бар. Менә ул темага кузгатма, бу теманы әйтмә, теге теманы әйтмә. Урыста ул киң. Анда шулай Путиннан да көлергә ярый, җитәкчеләрдән дә көлергә ярый, тегесеннән дә шаярсаң ярый, монсыннан да шул Путин залда утыра, аннардан КВНнан көлеп утыралар. Бер сүз әйтми, ул үздә ярып көлеп утыра мөмкин. Алар чит илдән ала, чит илләр каян аладыр инде, урысларныкында да. Менә син концертларында каян аласың? Каяндыр эзләнәсеңме махсус яки менә туры килгән үзеңгә булган хәлләр җырларны үзеп чыгабыз. Җырлар эшләбез дә, хәзер шулай эшли башладык. Җырларны бер бу башлый торган җыр, бу икенче җыр, бу бетерә торган җыр, бу ахырда урыннан шулай куябыз да. И җырның темасы бар бит. Шул җыр темасыннан чыгып уже мәзәкләрен эзли башлыйбыз, мәзәкләрне уйлый башлыйбыз. Кай вакытта үзебезнең килеп чыккан тормышта юлда барганда бер мәзәк искә төшә. Кара точно моны сөйләп була бит, бу әйтергә кирәк, тилетергә кирәк. И всё, и шул. И кай вакытта концертта үзеннән үзе автоматически импровизационный килеп чыга мәзәкләр. Кай вакытта бер нәрсәләр әйтеп куялар. Ишеннән чыгып китә. Булай дип китә. Ха-ха-ха килә көлешү китә, аралашу. Икенче районга барасың да, шул җыр ишок искәршәк кичә булган әйбер. И сөйләмичә. Шулганы сөйләмичә булмый. Юл сөйләгәндә тагын нәрсәләр әйтте, тагын нәрсәләр өстәле. Менә тормыштан, дөньядан чыккан әйберләр. Менә шул туганнар турында гына да мин сөйлим. Хәзерге WhatsApp, хәзерге Instagram, аның үзенең кызыклары бар. В общем, тормыштан сөйли башласаң күп дигән. Күп сөйли башласаң күп әйе. Иң шәп көлдергеч дип санаган мәзәк сөйләле. Фатиге. Ничек дип әйтим икән инде. Иң авыры җырчыга теге бер интервьюда радиода торганда, давай бер мәгънәле җырлар. Аңа кайсы мәгънәле? Мәзәк сөйләле. Мәзәкне сөйлә дип сөйләп булмый. Мәзәк ул автоматик үзе килеп чыга, ул автоматом аны көлдереп булмый, җырлатып булмый. Ул автоматик, аны әйтмәсәң дә ул күңел халаты бит, ул үзеннән үзе килеп чыга. Концертларда сөйләшәбез инде, көлешәбез. Концертка килегез. Стимул булыр инде. Ул әзерләнәсең анда уже син мораль әзер буласың. Рифат Мактаулы исем алуың белән котлыйбыз. Безнең дөресен әйткәндә бүгенге очрашуыбызның, әңгәмәбезнең дә төп сәбәбе шул иде. Рифат Зарипов Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы исемгә лаек булды һәм сине монда котлыйлар. Иҗатыңны яратабыз. Һәр җырың мәгънәле, бик матур әңгәмә дип язалар. Рәхмәт бигә. Чистайдан кайнар сәлам. Чистайдан сәлам. Хәзер Илназ язган. Илназ Гибадуллин. Белмисеңме син аны? Официал. Хәзер эстрада тулды җырчылар белән артист кешегә матур сөйли белергә кирәк. И артыгын сөйләргә ярамый. Менә без әле генә шул турыда сөйләштек тә, артыгын цензура көчле әйе. Салават абый әйтмешли, җыен чүпчәр җырчыны куып чыгарырга кирәк сәхнәдән. Бу инде просто үз фикерен язган сорау түгел бу. Ну, бу проблема бит инде күптән күтәрелә. Ниндидер бер сәнгать советы җыюмы, ниндидер бер оешма ясаумы дип. Бер нинди совет нәрсәсе җыйсаң да, хоть әллә нәрсә җый, хоть союз җыйма. Иң дөрес фикерне тамашачы үзе сайлап ала ул. Менә мин теге әйтәм, артистлар күп булсын, мин җимешәлеп әйткән бит теге 1000 артист булмагай, алар башта татарча җырлый бит. Җырласыннар, җырлый, сөйләшик. Кемгә барырга, кемгә бармаска, кемне тыңларга, кемне тыңламаска, тамашачы үзе сайлап ала, үз концертка үзе килә ул. Аны әйтеп булмый. Рифатны тыңламагыз, ул җырчы түгел, Рифатка бармагыз дип кенә теге союз җыеп та бу тамашачыга каршы килгән кебек кенә була инде. Тегенәргә барма, менә моны тыңлама, менә моны тыңла дип, халык үзе сайлап ала инде. Тыңлап торганнан соң, тыңлыйсылары килмәсә, үзләре йөрми башлар, килми башлар.
Сен пародиялар күрсәтәсең концертыңда? Юк, пародиялар. Мин бит пародист түгел инде. Пародистлар башкалар. Менә монда пародия турында сорау килгән. Шуңа сорап куйдым әле. Бу беренче концертта ничектер ул пародия түгел инде, ул ничектер кылану булгандыр инде. Фирдус Тямаевка Фирдусның да чыккан вакыты гына иде. Шулай итеп безнең дә кырпана килгән вакыт. Шунда бер кыланып Фирдуска пародия шикелле, пародия да түгел. Болды да шуннан бер ел гына күрсәттем дә шуны. Менә монда язганнар әйме кешедән көлү ул дип. Ярамый кешедән көләргә. Рифат инде байрак кына әйтте, юморны аңлау турында без сөйләшеп алдык аз гына. Монда инде юморны аңлау төп проблема кешенең үзеннән киләдер әйме. Ул бит инде пародия үзе бер сәнгать. Ул кешедән көлүне аңлатмый, мыскыл итүне аңлатмый. Ул моңа хәтле дә булган һәм булачак та. Пародия дигән жанр бар бит инде ул. Кешене кабатлау, күп итеп күрсәтү, тавышын чыгару. Ну, бөтенләй кызык булсын өчен сүзләрне әз генә үзгәртеп җырлау. Нормаль әйбер ул. Ничек инде булсын, булырга тиеш. Рифат, салаватка рәхмәт әйтәсезме? Һәрвакыт. Сез аралашып яшисез бит, әйме? Кунакка йөришәсез. Мин Салават абыйга ничек рәхмәт әйтмим. Салават абый булмаса, мин даже бу юлны сайламаганда булыр идем. Салават абыйны тыңлап үскәнгә фанат, мин аның кумир. Аны тыңлап, анарда укып, анарда тәрбияләнеп, анар белән эшләп, бүгенге көндә артист булып йөрим. Ул булмаса, бәлки мин чыннан да берәр кая кирип, берәр сапатуда укып, бәлки берәр кая слесарь булып эшләгән булыр идемдер. Белмим, анарга роле бик зур димәк. Роле бик зур. Тормышыңда булган, гыйбрәттә булган, мәзәктә булган берәр хәл исеңдәме? Гыйбрәтле булган. Гыйбрәтле дә, мәзәкле дә. Нәхәт ялахат көл дип әйтәләр бит, шундыйрак вакыйгадыр инде бу. Кинәт кенә искә дә төшмидер, улаймы, Рифат? Менә шул гыйбрәттәге шуны кызыктырмы ул, юктырмы? Үзем теге укып бетергән елларны Салават абый 4нче курсында булгач, Баразга диплом биргәндә һәрбер студентның аерым сөйләшә ул яхшыса. Син кабарасың, ничесен инде планнар, кем булырга уйлыйсың? Менә шунда иң соңында мин кергәнем, так Оренбург, син инде планнар кая барасың? Мин шунда әйткәнем идем, кая барам, Казанда калып зур шәхес булам. Тик оптырып карап та, мен шәхес буласың дип әйтәм. Шулай әйтәм, менә бик Тукаебыз памятникларына әйтәм, бер 100 елдан соң янәшәсенә мине куячаклар. Тик акырып көлде инде ул. Тик менә ул әйтмәк теге сразу последний чыгарып җибәрә, бар килдик тиешеп утырмады. Шунда тукталды син. Ну аның әйткәне бар бит. Мин өметләнгән кешеләр төшеп калды, гомердә уйламаган кешеләр нинди чыгып китте дип әйткәне бар. Тукталды син ди шәхес дип подожди. Шакырып китте ул диет карарлар фыртабы бар. Киргизәл, ничә дип әйткән син миңа яңадан әйттереп, әйтәм Казанда калып зур шәхес булырга булган. Карар сәр әйтәр. Моның дизайн планы булгач бу эшләйди бу моны хәзер дип. Күлеп инде шаярып, нитеп, давай син шәхес. Ул миңа берәр шәхес дип тәйдә, шәхес бая шәхес килдеме дип. Менә бит. Давай син безгә киләле безнең театрга, шәхеслеккә адымнарны бездән эшли башлады дип. Шундый теге монда Илипан или пропан дигән шикел, пропан дигән шикел. Өмет күргән синдә. Шундый хәлләр булган. Котлыйбыз яңа үрләр, уңышлар сиңа. Рифат инем, синең исем биргәч сиңа исем биргәч куандым, син чын җырчы. Молодец, уңышлар сиңа, сине бик яратып тыңлыйбыз. Менә бит ничек күңелле. Мин синең өчен сөенеп утырам, Рифат. Үзем әйтәләрме ни? Рифат җырларың матур, мәгънәле, гел шундый юморлы, позитив, ачык кеше булып кал, сине яратабыз. Язып бетерә алмыйм, Рифат, инем, син менә эмоциялар, бу эмоциялар син лаеклы. Без бик куанабыз дип язалар. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Алланың рәхмәтләре булсын. Рифат, менә инде хәзер планнарың турында сөйләшеп алыйк. Нинди планнарың киләчәккә? Нинди зур проектлар үз алдыңа куясың? Проектлар дип андый теге тукталып, тегеләй әйтергә, бу әйтергә кирәк. Нәкъ шулай концертларны шулай эшләргә, тамашачылар очрашырга, тамашачыларга миңа бик күп яза башлый. Синең концерттан соң яшәү көче арта. Ул бит бүтән кешедә бит бер төрле яшәми. Кемдер иннән кайгы белән яшәп бит, хәсрәттән, эй, барып концертка барып кайтыйм әле. Бәлки шул әз генә антылып торырмын дип. Кемдер бундый, кемдер тегендәй ситуация. Һәр кешедә бит рәхәт кенә яшәми. Шунда килеп омтылалар. Дөньяга яшәү, аның нидер җыры мәгънә бирә, кайсыдыр елатып ала, кайсыдыр уйландыра, кайсыдыр онытылып көлеп утырасың. Менә шуннан соң бик күп язалар.
Мен менә шушы эшне генә алып барырга телим. Менә шушындай планнарым. Шушылай булсын. Мен үземне теге әллә кем булыйм дигән әйбер түгел. Тамашачымны куандырыйм. Халык сөйенсен. Концертка килгән тамашачы берсе дә үкенеп китмәсен. Эй, акчаларым җиргә очты, әрәмнәр булды инде бу. Килеп вакытымны әрәмгә уздырдым дигән әйбер булмасын дигән әйбер эшлисе килә. Килеп, шуннан да омтылып 3 сәгать ял итеп, һәм шул алган энергияне алып, еллар буена җитәрлек итеп яшәсеннәр дигән план максат проект менә шундый. Менә шушы күңелле нотада мин уйлыйм, бер куплет җыр белән тәмамларга кирәктер безнең әңгәмәне. Шуны вакыт тиз очты да китте, беләсеңме? Җитмәде дә. Нәрсә җырлый икәнсең? Бер күңеллерәк җыр. Позитиврак үзең шикелле. Күңеллерәк. Менә ул риск сорашты. Миңа ничектер башыма адаштырмачы. Шуннан алайса матур иттереп яшик, яратып яшик, сөеп яшик, адашмыйчы, саташмыйчы, куанып, шатланып. Адаштырма мине, саташтырма мине, булай да бит әрни бу күңел. Сыннармы да синең, аның рәвешләре, тик ул түгел, шу син ул түгел. Ул булсын, син булсын, яратып, яратылып, сөеп, сагынып, яратышып, матур иттереп яшәүләр насыйп булсын һәрберебезгә дә. Менә шушы күңелле нотада инде без собулашып торабыз. Тамашачылар дип әйтик инде. Бик зур рәхмәт, Рифат, килгәнең өчен. Бик күңелле әңгәмә булды.